Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле дин кардәшләребез! Бер мәчет тарихы тапшырулар циклы үз чыгарылышларын дәвам итә. Бүген без мәркәзебезнең Иман нуры мәчете хакында сөйлибез. Совет районының Нагорный бистәсендә 1994 елда Иман нуры мәчете төзелә башлый. Бу гамәл бистәдә яшәүчеләрнең ислам дине нигезләрен өйрәнергә, намаз укырга теләве белән бәйле була. 1993 ел ахырында бистә өлкәннәре Гайнуллин Әмин, Галиәхмәтов Мидхәт, Кәримов Габдерәүф, Закиров Мисбах һәм башкалар мәчет төзелешен оештыру мәсьәләсен күтәрергә карар кылалар. Шул максаттан 124 нче урта мәктәптә халык өчен җыелыш оештырыла. Җыелышка депутатлар чакырыла. Мәктәпнең актлар залында бистәдә үз мәчете эшләвен теләгән, битараф булмаган бик күп кешеләр җыела. Халык зур теләк һәм оптимизм белән мәчет төзү идеясен хуплый. Шулай итеп, гомуми җыелышта мәчет төзү турында карар кабул ителә һәм инициатив төркемнең 12 әгъзасы сайлана. Алар арасында Кәримов Габдерәүф, Кәримова Даимә, Кәримов Илдар, Закиров Мисбах, Закирова Рәшидә, аларның улы Закиров Илдар, Гатауллин Галиулла, Каюмов Заһид, Хәкимов Фуат һәм башкалар да була. 2014 елның язында Иман нуры мәчетенә реконструкция ясау эшләре башлана. Бүгенге көндә Иман нуры мәчете ике катлы намаз залы булган, үз мәдрәсәсе эшләп килгән, бар шәһәргә танылган дини үзәк. Ислам нигезләрен өйрәнергә теләүчеләр бик күп булганлыктан, мәчеттә шәкертләрне ике сменада укытырга туры килә. Төрле төркемнәрдә дәресләр үткәрү өчен мәчеттә урын җитмәгән. Укытучыларга дәресләрне хәтта бинаның вестибюлендә дә алып барырга туры килә. Мәчет бер үк вакытта барлык теләүчеләрне дә сыйдыра алмаганга күрә, мәчет-мәдрәсә каршында уку бинасы төзү кирәклеге турындагы мәсьәлә килеп баса. 2003 елның 20 декабрендә Нагорный бистәсендә Иман нуры мәчете каршында дүртенче мәдрәсә ачыла. Мәдрәсә бинасын мәхәллә кешеләренең хәйрия кертемнәренә 7 ай эчендә төзегәннәр. Мәдрәсәне ачуда Мансур хәзрәт Җәләлетдин, Мөселман диния нәзарәтенең уку эше өчен җаваплы белгече Рифкать хаҗи Насыйбуллин катнашты. Мәдрәсә иске мәчеттә үк эшли башлаган. Безнең менә монда, менә бу тирәдә иске бина бар, мәдрәсә, менә бу тирәдә ул. Менә, менә шунда бина, бина шул силикат кирпичтән төзелгән бина бар. Без аны бетердек, чөнки анда икенче мәсьәләләр, анда хәзерге вакытта корбанханә тора, ни үзенә эшләп килә, әйме? Мәдрәсәне без алгы якка чыгардык. Алгы якта хәзерге вакытта аерым входы белән, үзенең тәһарәтханәсе белән, шунда хәер әйтәм, 70-тән артык, наверное, 100-гә якын шәкертләребез, ягъни анда әбиләребез, ирләр килә, Әхмәт хәзрәт укыта, безнең балалар, малайлар группасы, кызлар группасы, абыстайлар да бик күп инде. Әбиләр, абыстайларыбыз берничә группа эшләп килә. Һәрбер остазларыбыз бар, абыстайларны укыта тора, Мөхәммәдия мәдрәсәсен бетергән абыстайларыбыз укыта грамотный. Балаларны Әхмәт хәзрәт яшь имам укыта, аның астында эшләүче шулай ук инде яшь абыстайлар укытып килә. Аллага шөкер, укыту өлеше дә, әлхәмдүлилләһ, бик әйбәт кенә бара. Төзелеш эшләрен оештыру буенча җитәкчелек Кәримов Габдерәүф Кәрим улына йөкләнә, чөнки ул әлеге мәхәлләнең имамы итеп билгеләнелә. Бистәдә яшәүчеләр арасында аның абруе зур була. Хәзрәтне акыллы, әдәпле, тыныч, затлы кеше буларак беләләр. Иганәчеләр һәм төзелеш материалларын эзләү буенча барлык оештыру проблемалары аның җилкәсенә төшә. 1994 ел башында әзерлек эшләре башлана. Гайнуллин Әмин һәм Галиәхмәтов Мидхәт Казан шәһәренең Совет районы администрациясе башлыгы Камалиев Альберт Әсхәр улына мөрәҗәгать итәләр. Район администрациясе бистәнең үзәк урамында 20 сутый җир бүлеп биргән. Элек бу зур бушлык иде. Иң беренче чиратта бистә халкына бушлык территориясен коры ботаклардан һәм куаклардан чистартырга туры килә. Шул вакытта мәчет төзелешен Казан шәһәренең Совет районы башлыгы Камалиев Альберт Әсхәр улы үз өстенә ала. Мәчет төзелеше чорында сугыш герое Шәйхетдинов Илсур Гарәфи улы халыкка зур булмаган төзелеш вагоны биргән. Аны хәзерге мәчет территориясендә урнаштырганнар. Вагонда уңайлыклар тудырганнар, келәмнәр җәеп куйганнар. Монда мулла мәхәллә кешеләрен кабул итә, теләүчеләр намаз укый. Көтмәгәндә ялганыш килеп чыгып, нәтиҗәдә вагон янып бетә. Янгында барысы да янып бетә, ләкин могҗиза белән Коръән генә исән кала. Җирне биргәннән соң, мәчет төзелә башлаганчы вагончик бирәләр. Безгә бездә бер герой яши торган булган, ул аның строительный вагончик бар иде. Шул вагончикны биреп, анда инде җыештырып, чистартып, коверлар җәеп, имә Аллага шөкер, шунда хәзрәт утырып халыкны каршы ала башлады. Халык килеп догалар кылдырып, кемдер намаз укыйсы килә, хәзрәт белән намазга катнашып. Ну, анда замыкание чыгып, янгын чыкты инде, вагончик кызганычка каршы янды. Эчендә бөтен әйбере янды, фәкать ниндидер могҗиза белән, әлхәмдүлилләһ шөкер, Коръән китабы сакланып калды. Без бүген мәркәзебезнең Иман нуры мәчете хакында сөйләдек. Киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламү аләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз.